Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Тамчы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыру яна үз эшен башлап җибәрә һәм студияда мин Адилә Бектимирова. Бүген дә бирдә ике команда үзара белем көчен сынашырга дип җыелды. Менә алар алкышлар үз-үзегезгә. Кызлар һәм егетләр, кайфлар ничек? Әйбәт. Уенга әзерме? Әйбәт. Нәрсәләр әзерләдегез? Әйбәт кайф. Әйбәт кайф. Егетләр, сездә нәрсә була? Кызлар кайф өчен җаваплы бүгенге уенда. Бездә шулай. Сездә? Димәк, әлеге җаваплылыкны командалар арасында бүләбез, егетләр һәм кызлар. Шуннан да бүгенге студиябызның атмосферасы нәкъ менә сездән тора, нәкъ менә сезнең кайфыгыздан, сезнең елмаюларыгыздан. Ә инде без сезнең белән танышырга да тиеш булабыз. Әлеге тапшыруны башлар алдыннан рәхим итегез. Минем исемем Рания. Минем исемем Зарина. Минем исемем Эльвина. Безнең команданың исеме Йолдызлар. Рания, Зарина һәм Эльвина бергәләшеп сез Йолдызлар командасы, шуннан да Йолдызлар шикелле балкып торасыз. Мен калса биргә килгәнсез икән, шундый акыллы, шибәр. Нинди теләкләр бар үзегезгә? Елмаеп. Елмаеп кайф белән уйнарга, әнә шундый теләктә әлеге алкышлар сезнеке. Көндәш команда егетләр шуңа күрә катырак алкышласак була иде. Кызларны әйдәгез, алкышлыйк әле кызларны. Мен сезгә каршы уйнаучы команда бүген бары егетләрдән генә гыйбарәт. Куркытамы? Юк. Димәк, әзер. Алар әзер микән тикшереп карыйк. Егетләр, рәхим итегез сезгә. Минем исемем Булат. Минем исем Бахтияр. Минем исемем Ранель. Безнең команданың исеме Сәяхәтчеләр. Булат, Бахтияр һәм Ранель сәяхәтчеләр командасы безнең каршыбызда. Әлеге алкышлар сезнеке. Сәяхәтчеләр командасы. Ни өчен? Без төрле конкурсларга барырга яратабыз. Димәк, сез менә шулай бәйгедән бәйгегә сәяхәт итәсез. Әлегә бәйгегә нинди өметләр, нинди теләкләр белән килдегез? Бүгенге бәйгебез башкалардан аермалы буларак уен формасын алып тора. Олимпиадалардан, мөстәкыйль эшләрдән, инде менә шундай бәйгеләрдән аерылып тора әйткәнемчә. Әмма нинди булса теләкләр бармы үзегезгә? Әйдәгез, нинди теләкләр телибез үзебезгә? Шундай баһадир егетләр. Әйбәт җавап бирергә. Әйбәт һәм дөрес җавап бирергә. Менә кызлар елмаеп җавап бирергә диләр, сез әйбәт җавап бирергә дисез. Менә шулай кызлар һәм егетләрнең әсенә фикерләве аерылып тора. Сезгә каршы бүген кызлар уйный. Шибәр кызлар, акыллы кызлар, матур кызлар. Куркытмыймы? Юк. Әзермесез әлеге уенга? Димәк, һәр команда әзер, әлеге алкышлар сезнең өчен сәяхәтчеләр командасы беренчедән. Һәм инде алга таба һәр ике команда өчен дә көчле алкышлар, чөнки сез бүгенге уенның төп хуҗалары. Йолдызлар һәм сәяхәтчеләр командасы әлеге уенга әзер, безнең дә башлап җибәрер өчен барысы да әзер. Шуңа да күрә без башлыйбыз. Тамчы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыруның беренче турын башлап җибәрәбез һәм хөрмәтле дуслар, барыбызга да мәгълүм булганча 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителгән иде. Бүгенге беренче турны да без нәкъ шушы темага багышларга булдык. Әйтеп китәргә кирәк, гадәттәгечә без кичкенә генә темаларга бүлеп куйдык, әмма төп темасы буларак шулай милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр булыр. Төрле милләтләрне искә төшерербез, безнең республикабызда яшәүче, безнең республикабыздан тыш яшәүче милләтләрне дә искә төшерербез. Шуңа күрә әзер дип уйлыйм, шулаймы? Алайда карыйбыз экранга 12 шахмат тәкъдим ителгән һәм сезнең өчен бүленгән темалар шулай берничә мизгелдән экранда күренәчәк. Игътибар белән карыйбыз һәм искә төшерәбез. Сүзләр илендә милли киемнәр, милли ризыклар, музыка, киемнәр, шигырьләр, баш киемнәре, соннар, төсләр, милләтләр, йола бәйрәмнәр һәм татар теле темасы. Әнә шундый темалар тәкъдим ителгән иде сезгә беренче турда. Әзермесез? Кайсы команда башлый? Без башлабыз. Сәяхәтчеләр командасы сездән башлап җибәрәбез әлеге йөрешне. Димәк, кайсы теманы сайлыйсыз, кайсы шахматны? 12. 12-нче. Үзегезгә иң якын темадан башлап җибәрдегез, шулаймы? Татар теле темасы сезнең каршыгызда кайсы сүз алынмас сүз? Урман, аренда, ишек, тәрәзә.
Икенче аренда. Алынма сөз аренда деп ойлайсыз, қарайбыз экранға. Хамені 1 балл. Сізнекі. Әфәрін егітер, қызар девам етәбіз әлігі турны сізнің білән. 9. 9-нчы тема ихтибар белән карыйбыз. Хәтерлисезме? Нәрсә яшеренгән инде биредә? Менә шундый кызыклы тема төсләр. Мордваларның милли киеме булган панар нинди төстәге киндер күлмәктән гыйбарәт? Кызыл, сары, яшел һәм ак. 4-нче ак. Ак төстән гыйбарәт дип уйлыйсыз, карыйбыз. Ак төстәге күлмәктән. Нәкъ шулай аның төп төсе, ак шулай ук узорлар рәсемнәрдә шигелгән, әмма төп төсе шуннан да ак һәм 1 балл сезнеке. Олга таба күчәбез, егетләр, һәм сездән 1 сон кирәк. Икенче. Икенче сонны ачабыз, карыйбыз. Бүген сезгә тәкъдим ителгән тема милли киемнәр, игътибар белән карыйбыз рәсемнәргә. Кайсы баш киеме мордва хатын-кызларныкы? Тухя, кокошник, панго яисә калфак. 3-нче банго. Карыйбыз экранга, тикшерәбез дөрес җавапны. Дөрес җавап бар һәм 1 балл хаклы рәвештә сезнеке. Кызлар, сездән чираттагы сан. 10. 10-нчы санны ачабыз. Кайсы тема яшеренгән? Рашлай, сөйләштегез, киңәшләштегез, уны сайлап алдыгыз, милләтләр темасы игътибар белән карыйбыз. Булардан кайсысы калмык халкы? Билгеле, сезгә әлеге рәсемнәргә карап, киемнәреннән, тышкы кыяфәтләреннән танып алырга кирәк булачак. 1-нче. Беренче. Ие. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Калмык халкы өчен да экранда 1-нче сан белән бирелгән иде һәм 1 балл хаклы рәвештә сезнеке. Олга таба дәвам итәбез, искәртеп куям. Бүген без Татарстанда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышладык әлеге турны. 1-нче. 1-нче сан һәм сезнең өчен сүзләр илендә темасы. Игътибар, сорау. Кайсы милләт вәкилләре Сәлам Лиже дип исәнләшә? Мари. Удмурт, Мари, Мордва һәм башкорт. Инде сездән бер җавап яңгырады, кабул итикме соң бәлки? Икенче Мари. Мари дигән җавапны кабул итәбез, барыгыз да килешәсезме? Ие. Килешәсез дип уйлыйм, карыйбыз экранга. Килешми дә булмый, чөнки җавап дөрес, ул экранда аерым төз белән билгеләнгән һәм 1 балл сезнеке. Кызлар, дәвам итәбез. 3. 3-нче сандагы тема бүген милли ризыклар, милли ашлар, фото сорау. Чуаш халкы пешерә торган катлы бәлеш ничек атала? Хуплу. Карыйбыз экранга. Дөрес җавап бар. Һәм 1 балл сезнеке. Афәрин. Егетләр, чираттагы теманы сайларга кирәк сезгә. 7-нче. 7-нче тема. Бүген 7-нче санда. Яна киемнәр һәм игътибар баш киеменә. Башкорт хатын-кызларының әлеге милли баш киеме ничек атала? Бөркәнчек, достар, кашмау яисә үрпәк. 3-нче кашмау. Кабул итәбез. Сезнең җавапны җавап дөрес һәм хаклы рәвештә 1 балл сезнеке. Йылдызлар командасы 11. 11-нче санны ачабыз. Күңелле темаларның берсе йола бәйрәмнәр. Удмурт халкында яңгыр теләү йоласы ничек атала? Икенче зур курын. Карыйбыз, тикшерәбез. Яңгыр теләү йоласы зур курон дип атала. Удмурт халкында җавап дөрес һәм 1 балл сезнеке. Теләп кенә тормасыннар инде. Әлегә йоланы үткәрмәсеннәр генә. Дәвам итәбез чираттагы 5-нче. сорау 5-нче номерлы. Без аны ачабыз. Шулай егетләр гел киемнәр темасын ачып тора.
Sizga to'g'ri kelib turadi, o'zingiz istelaysizmi? O'zimiz söyleyeyim. Demak, sani yaxshi bilasiz haligi temani. Ayya. E'tibor so'rov. Qaysi kiyim rus xalqiniki? Tugul. 3-chi fyaska. Feska rus xalqiniki tugul deb o'ylaysiz. Endi bilan ko'lmak kartoz ham sarafan naq rus xalqiniki ishlayman. Qaraymiz ekranga, dir javobni bilamiz. Shundan-da bilimlariga stiren bu temada ham 1 ball yana sizning komandangiz foydasiga ketadi. Qizlar, nishlaymiz olg'a taba. 8-chi. 8-shoqmoqni ochamiz. E'tibor sonlari bilan ishlaymiz. Bu shiroqda Tataristonda yaqincha ko'pmi millat vakili yashaydi? 5-chi. 173. 173 millat vakili yashaydi deb o'ylaysiz. Qaraymiz ekranға. Shundan da 173 millat vakillari yashaydi Tataristonda. Hamda belgili bizni bu fakt sendira shlaymi? Chunki mana shunday ko'p millatli respublikada biz do'stona atmosferada yashaymiz. Hamda mana shu o'yinlarni da naq shunday temalarga bag'ishlaymiz. Afarin, 1 ball sizniki. 4-chi sonni ochamiz. E'tibor. Muzika o'yin qurollari sizning qarshingizda. Mariy xalqining milliy o'yin quroli qaysisi? Quray, gusla, salamuri, yesa bulalayka. 2-chi gusla. Gusla. Qaraymiz ekranға. Milliy muzika o'yin qurollaridan sizga Mariy xalqina to'g'ri xos bo'lgan o'yin qurolini saylab olishga kerak edi. Gusla haligi so'rovning javobi ham 1 ball sizniki. Qizlar shiratdagi so'rov 6-nomerli, ul haligi turning so'nggi so'rovi. Qaysi xalq ilegilikdan ulovchilik bilan shug'ullanganlar? Mariy, rus, mardva, tatar. Rus 2-chi. Qabul etamiz, sizning javobni ham tekshiramiz. Ekrandadir javob ayrim. Siz bilan belgilangan ham 1 ball sizniki. Qizlar, sinib qo'ydi. Yetar siz da sinib qo'ysangiz mumkin, chunki birinchi tur shuning bilan tamom. Mana shulay bir-birimizning kulturasini, bir-birimizning madaniyatini, urf-odatlarini bilu sizga bugungi topshirig'imizda bollar ketirdi, aytirga kerak. 6-ga 6. Hurmatli do'stlar, biz topshirig'imizning 2-turini boshlab jibaramiz. Ham haligi ilishda biz sizning bilan assotsiativ fikrlovni tekshirib qolarmiz. Sizning assotsiativ fikrlov sanatingizni. Buning uchun biz rasmlar hozirlab qo'ydik. Hammaligi rasmlar yordamida biz narsalar yashirdik. Temasini oldin men sizga aytib qo'yarman birinchi rasmni ko'ruga. Hamda siz haligi rasm ekranda ko'ringach, tadrij javobni bilasiz ekan, temaga bosirga tegish bo'lasiz. Temaga bosgan komanda javob beruv huquqina ega bo'ladi. Hamda javob uchun 3 ballni da'votarga mumkin. Qaraymiz ekranға. Ekranda rasm bor, ham sizning uchun taqdim etilgan tema Tatar xalq hakiyati. Yo'qmi versiyalar? Yo'q. Versiyalar yo'q, hurmatli do'stlar, 2 ballni o'ynatamiz, ham oshamiz ikkinchi rasmni. Versiyalar yo'q, shunday yigitlar. Yo'q. Bobay bilan abini ko'rdik, qomirni ko'rdik, hamda 3-chi so'nggi rasm. Qizlar, versiya? Qamar Botir. Qaraymiz ekranға. Qamar Botir akiyati turida so'z bor edi. 1 ball sizniki. Qizlar, nihoyat oshiqladik, ishni oshiqdik. Davom etamizmi? Ayya. Davom etamiz shiratdagi birim bilan. Ham sizning uchun Tataristonda yashovchi millat. Mariy. Mariy deb o'ylaysiz. Qizg'anish, dirish javobni olib bo'lmadi sizdan. Qaraymiz ekranға. Ham milliy rizqni ko'ramiz. Qizlar, javob bor deb o'ylayman sizda. Kirgiz. Qizg'anish. Qirg'iz xalqi turida so'z bormi? Bunday. Siz 3-chi rasmni ochirga majburmiz. Endi hozir birida milliy kiyimlar javobni bilgan komanda temaga bosirga tegish. Yigitlar, bu shiroqda siz birinchilikni oldingiz. O'zbek xalqi. O'zbek xalqi. Ammo hozir barcha surpriz bo'laroq biz hozirlab qo'ygan 4-chi rasmni ochamiz. Qizg'anish javoblar bo'lmadi sizdan. Udmurt xalqi, hurmatli komandalar. Endi milliy kiyimlarida bo'ldi, milliy ornamentida bo'ldi. Shular milliy rizqida peripechi deb ataladi, haligi rizq. Naq mana Udmurt xalqina xos kiyimlar, ornamentlar ham milliy rizqlar. Qizg'anish bu ilishda bol to'play olmadingiz, ammo
Ничек та булсын? Икенче тур. Tamam. Alkışlar bir-birimizге 2 turdan соң. Исәп 6-га җиде, 1 балга булса да кызлар алга киттегез. Һәм инде без күчәбез 3-нче турга. Берничә мизгелдән экранда бер-бер артлы рәсемнәр булачак. Әлеге рәсемнәрне сезгә хөрмәтле командалар истә калдырырга кирәк булачак. Ни өчен? Чөнки нәкъ менә шу рәсемнәргә нигезләнгән сорау да яңгыраячак. 6 рәсемне карап чыкканнан соң. Дөрес җавап 1 балл белән бәйләнә, әмма җавап бирер өчен янә тимәгә басырга кирәк булачак. Тимәгә баскан команда җавап бирү хокукын үзенә ала. Әгәр дә җавап дөрес түгел икән, сүз көндәшләргә күчәчәк. Сөйләштекме? Барлык предметларны, символларны, формаларны, төсләрне, детальләрне, вак детальләрне исә калдырырга тырышыгыз. Игътибар белән карыйбыз экранга. Рәсемнәр тәмам. Игътибар хөрмәтле командалар, сорау әйткәнемчә, дөрес җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш булачак. Рәсемнәрдә, димәк, барлык рәсемнәрне исәпкә кертергә кирәк. Барлыгы ничә кеше санадыгыз? Кеше санын исәпләп чыгарга кирәк сезгә. Әлеге рәсемнәрдә 6 рәсем булды. Барлыгы ничә кеше сурәтләнгән иде. Җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш. Кайсы команданың тимәсе яна? Бу очракта Йолдызлар командасы сез беренче булдыгыз. Ничә кеше? 5 кеше дип уйлыйсыз. Вакытны озакка сузмыйча әйтеп куям. Җавап дөрес. Карыйбыз экранга, бергәләшеп тикшерәбез. Ышанмаган кешеләр булса, җиннада 3-нче һәм 5-нче рәсемнәрдә кешеләр бар. Һәм инде аларның саны 5. 1 балл сезнеке, кызлар, Йолдызлар, әлегә алгыслар сезнеке. Алга таба чиратага аналогик бирем һәм карыйбыз экранга. Рәсемнәрне карап чыктык һәм хөрмәтле командалар 4-нче рәсемне искә төшерергә кирәк булачак, чөнки сорау нәкъ менә 4-нче рәсем белән бәйле. Әлеге рәсемдәге ир-атның аяк киеме нинди төстә иде? Бармы бездә җавап? Кызларда җавап бар. Йолдызлар, рәхим итегез. Кара. Дигән җавапны кабул итәбез сездән, әмма җавап дөрес түгел. Һәм бу очракта без мөмкинлекне җавап бирү мөмкинлеген егетләр сезгә тапшырабыз. Эшкә кадәр саныйм, үзара киңәшәсез, бер җавапны тәкъдим итәргә мөмкинсез. Әгәр дә теләсәгез. 3, 2, 1 җавап. Җавап Кызыл. кызыл. Тимәк кызылмы, җавап кызылмы? Кызыл. Аяк киеме кызыл. Карыйбыз экранга, тикшерәбез сезнең версиягызны бергәләшеп. Версиягызны тикшерәбез. Ир-атның аяк киеме ак төстә, ак төстә. Ак, коричневый дип әйткән иде, Ранел ак дип әйткән иде. Әмма дөрес җавапны үзегездән алмадык. 3 турдан соң исәп 6-га 8. Һәм без күчәбез хәл иткеч 4-нче турга. Хөрмәтле командалар, без барыбыз да көткән мизгелләр килеп җитте. Бары 2 минуттан соң без җиңүче исемен ачыкларга әзер булачакбыз, әмма әлегә биремгә тукталыйк. Әлеге өлештә без сезгә сүзләр әзерләп куйдык. Сүзләрнең барысы да бер тема белән берләшкән булачак. Һәм сезгә аларны үзара команда эчендә аңлатырга кирәк булачак.
Бірігіз оңлата, екігіз оңларға тұрыша қам бізге әлігі сөздеріне яңғырата. Не қадар сөзіне оңлата аласыз екен, шуның қадар бау топлайсыз өзіңіздің командағыз файдасына. Әм әлігі балларны біз сіз енді туплаған балларға қушып, жеңуші есімін ойшықларға әзір болашақбыз. Егітлер, саяхатшылар командасы. Сіз бірінші болып башлаған едіңіз біздің ойынна шылаймы? Бірінші турда. Қатыр дейсіз ме? Иә. Енді көптен болған мезгілер шекіллеймі? Қазір есе сіздің үшін бонус. Сіз сойларға мүмкенсіз қайсы команда 4-ші турны башлай. Қызлар башлайыз. Йылдызлар. Йылдызлар командасы қызлар сізден башлап жіберебіз әлігі турны. Әйткенімше, бір тем білен бірләшкен, бүгін сізге тәқдим етілген тема Татарстан. Кең тема, әмі ұлда сізге ердәм етер деп жанып қалабыз. Қайсығыз аңлата? Мен. Демәк, Рания, сен қаласың өзірніңді. Зәрден Хамелвина рәхім етігіз біздің студиябыз түріне. Қызлар, сізге алдан оғайтып қоям, ненде болса версиялар бар екен, дұрыс малар, дұрыс түгілмі, рушамы, татаршамы, инглишамы, яңғыратырға тырышығыз. Емі, әгер де біз дұрысын іштіп алабыз екен, қабыл етем дейемді, біз алға таба көшеміз. Біздің қолқы. Қазан. Жоқ. Милли кім? Еге, милли. Татар. Қабыл еттік. Біз қозанда түгіл. Оға. Олға. Оға. Олға. Футбол командасы бар. Рубин. Қабыл еттік. Оға. Олға. Татар халқы ашатан әйбері. Анда жүм бар. Губидия. Қабыл еттік. Татарстан. Сүз. Татарстан. Сүз бар. Хәм аннары Татарстан. Оға. Олға. Соңғы сөз вақыт тәмам, әмі аңлатырға мүмкін. Бәйрәм бізді жейді. Сабантуй. Әйе. Қабыл еттік, Собанты бәйрәмі турында сөз бар айды. Әлігі жырақта рәхим етігіз өзірнарығызға. Һәм қызлар, алқышлар, сөзге. Егітер сіздің үшін аналогик берім қайсығыз аңлата. Алайса сен қаласың өз орныңда, енді Ранел һәм Булат рәхим етігіз. Студиябыз түріне рәхим етігіз. Бәқтер әзір мүсін? Иә. Сұраулар бар ма меңа? Жоқ. Қойса башлаймыз. Алға. Олға. Бізді Татарстан ненде машина шығара. КамАЗ. Қабыл еттік. Хоккейный команда. Акбарс. Қабыл еттік. Бізді нешік атала. Шәһәр. Нет, бізді Қабыл еттік, Қазан. алға. Олға. Бізді Қабыл еттік. алға. Олға. Біз қазір нешік атала. Камчашов. Жоқ. Как? Ойныңыз. Ойын? Жоқ. Ладно, алға. Олға. Бізді ашамлық Соңғы сөз аңлатырға мүмкін. алға. Соңғы сөз аңлатырға мүмкін, әгер де аңлатасың екен бір бал сізнікі. Әйді аңлатып қариқ әлі. Қамырдан. Қамырдан. Анда ит бар. Білеш. Қабыл еттік. Рәбит олға дейсің. Бек жеңіл рәхим етігіз өз ұрнарыңызға. Егітер әлігі алқышлар сөзнікі. Ғымыми нәтижеге келгенде есеп 11-ге 12 Йылдызлар командасы. Қызлар, бүгін сіз бірінші орында әлігі алқышлар сөзнікі. Бүгін сіз жеңушілер. Кәйіфлер нешік, қызлар? Ұшады ма ойын? Тамшы шоу интеллектуаль күңілеш тапшыру үшін тәмамлы һәм сізге бүләклер тәқдим ете. Әр вақыттағы шаларны бізге тапшыру біздің фәнни консультанты Әнвәрді Рәхмәтуллах Хуҗи Ахметов жеткірі. Бек зор рәхмәт аңа. Оннан тыш Галескар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры һәм Хаблакариф исемендәге
Qozon Totor Davlat yosh tomoshachi teatrida sizni shokuru biletlari bilan bo'lakli. Teatrlarga da rahmatlarimiz cheksiz. Hörmətli dostlar, sizin için faydalı məlumat, dağında ko'proq qiziq topshiriqlar ham multfilmlar bizning YouTube kanalida shunga ko'ra kirig'iz, yozig'iz ham qo'rag'iz. Bugunga shular edi tomosha show intellektual ko'ngillashtirish topshiruv o'z ishini tamomlay ham sizning bilan sog' bo'lasham. Sog' bo'lasiz.